Әлхәмдүлилләһи раббил галәмин, әссалату вәссәламу аля расулилләһи Мухәммәдин вә аля алихи вә сахбихи әҗмәин. Әссәламу алейкум вә рахматуллаһи вә бәрәкәтүһү. Аллаһ Субхану Тәгалә безне бу дөньяга китерде, бу дөньяга яратты. Бу дөньяда яшәгән вакытыбызда безгә Коръәни Кәрим аяты белән мөрәҗәгать итте. Ва ма халактул җиннәл вәл инс илля лиягъбудун диде. Җеннәрне дә, адәм балаларын да бу дөньяда үземә кул булсыннар өчен яраттым. Колчылык күрсәтсеннәр өчен яраттым, гыйбадәт кылсыннар өчен яраттым ди. Гыйбадәт колчылык күрсәтү. Аллаһы Тәгалә кушкан әмер-боерыкларын үтәү, карусыз, шиксез, тартынмыйча, тискәрләнмичә үтәү, бу Аллаһы Тәгалә каршында гыйбадәт, ягъни колчылык күрсәтүне белгертә. Аллаһы Тәгаләнең үзенә иман китергәннән соң, Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи вәсәлләмгә иман китергәннән соң, ягъни шәһадәтне, шәһадәтне үтәгәннән соң безгә Әшһәдү ан ла илаһа илляллаһ, әшһәдү анна Мухаммадан габдуху ва расулуһу дип әйткәннән соң, Аллаһ субханаһу ва тәгалә шулай ук тагын намаз, зәкят, ураза, хаҗ кебек олы гамәлләрне билгеләгән. Шуның соңгысы булып хаҗ, ягъни Аллаһ Субхана Тәгаләнең Бәйтуллаһына, аның йорты каршысына, Кәгъбәтуллаһ каршына басып, яки анда барган юлда барган вакытта, Ләббәйк Аллаһумма ләббәйкә. Әмер боерык бир, я Раббым. Нәрсә кушасың, шуны үтәргә әзер мин дип Үтерсәң, үтерерсең, яшәтсәң, яшәтерсең. Мин синең кулыңда, синең кодрәтеңдә хәзер үземне тапшырдым, дөньядан аерылдым, синең каршыңа килеп бастым дигән төшенчәне аңлата. Хаҗилар белән берлектә биредә безгә дә кайбер тиешле, үтәлергә тиешле гамәл-гыйбадәтләр бар. Хаҗиларга, мәсәлән, шул Корбан бер фарыз булса, Аллаһ Субхана Тәгалә билгеләгән хаҗның мәнсәкләреннән, мәнәсикләреннән билгеләнгән булса, биредә без дә тәшрик тәкбирләре кебек корбан чалу да безгә ваҗиб кылынган. Ягъни кемнең мөмкинлеге һәм күңелендә булганга карап. Мөмкинлеген нисаб дип атый башладык, әлбәттә, соңгы елларда безнең инде шушы дин белгечләре Нисаб дип сөйлиләр, ләкин без татарча әйткәндә, кемнең мөмкинлеге бар, шушынарга ваҗиб була. Ваҗиблыгы да каян килеп чыкты дигәндә, Пәйгамбәребез салләллаһу алейһи вәсәлләмнең ачыктан-ачык әмер-боерыгы бар. Кемнең мөмкинлеге булып корбан чалмаса, ягъни корбан чалырга мөмкинлеге булып корбан чалмаса, ул безнең намаз укый торган җирләребезгә якынаймасын ди. Шушы бер хәдисе бар. Шулай ук Хәнәфи мәзхәбе Фәсалли ли раббика ванхар дигән аяте кәримәгә дә таяна Кәүсәр сүрәсендә, ягъни ваҗиблыгын шуннан да чыгара. Намазың укы, корбаның чал дигән аяте кәримә белән. Аллаһ Субхана Тәгаләгә корбан чалу, Аллаһ Тәгалә нәрсә ди, нинди булырга тиешлеген белгертә. Ватлу галәйһим нәбә әбнәй Адәм бил хакк. Из караба курбанан фатукуббила мин ахадихима ва лам ютакаббал минәл ахир. Ягъни аларга Адәм галәйһиссәламнең балалары турында хәбәр бирде. Я Мөхәммәд, я хәбибем. Алар корбан чалдылар. Берсеннән кабул ителде, икенчесенеке кабул ителмәде. Ягъни ихлас күңелдән корбаны кабул ителде. Ихлас булмаганы кабул ителми. Аны да белергә кирәк. Корбанны чалганда нәрсә кирәк, димәк? Димәк, ихласлык кирәк. Мөмкинлегең һәм күңелең белән, ихлас күңелең белән чалу кирәк. Шулай ук инде бу гает көннәрендә гает намазы үткәннән соң, гает намазына килергә кирәк, әлбәттә, гает намазына килмичә кайберләре шушы корбан чала торган җирләргә йөгереп барып, анда чиратлар алып, анда басып, этешә-төртешә басып торуны кулайрак күрәләр, хуп күрәләр. Юк, безнең иң мөһиме өстебездә булган гает, корбан гаете. Андагы вәгазь, ягъни хөтбәсе, аның намазы, ул өстебездә булган, тиешле булган ул. Аны үтәмичә анда корбанны чалам дип, корбанга барып, корбан чала торган җирләрдә этенә-төртенә басып торуның мәгънәсе юк. Аллаһ Субхана Тәгалә насыйп иткән, вакытыбыз бар. Ял көн. Аллаһ Субхана Тәгалә безгә биргән ризыктан ниятебез дөрес булса, иншалла чалырбыз. Иншалла Аллаһ Тәгаләгә үзебезнең тәкъвалыгыбызны җиткерербез. Сезнең чалган корбаннарыгызның ите дә, җоны да, сөяге дә, тиресе дә миңа килеп җитми, каны да җитми, бары тик сезнең тәкъвалыгыгыз гына килеп җитә, ди Аллаһ Субхана Тәгалә Коръәни Кәримдә. Һәм нәрсә ди? Инна әкрамукум гыйндаллаһи әткакум. Тәкъварагыгыз Аллаһ Тәгалә каршында хөрмәткә лаеклы, ди. Кем монда корбан чалган вакытта нинди корбан кабул ителә дигәндә, ихлас белән, ихлас күңел белән, Аллаһы Тәгалә ризалыгы өчен чалынган корбан, ул кабул ителә, иншаллаһы Тәгалә. Аллаһы Тәгалә шуны вәгъдә итә. Аллаһу ма янзуру ма фи анфусикум. Аллаһы Тәгалә сезнең тышкы кыяфәтләрегезгә карамый, заһирыгызга карамый. Вәләкин янзуру ма фи кулубикум. Калебләрегезгә, ниятләрегезгә карый. Мөмкинлегегез була торып, әгәр дә сез ул мөмкинлегем бар минем дип, әлбәттә, һәрбер кешенең корбан чаласы килә, ул мөмкинлектән чыгып, әгәр дә сезнең дәвам итәргә, тормышыгызны дәвам итәргә, шушы квартираларыгызга түләр өчен, балаларыгызга, бүгенге көндә менә мәсәлән, балаларны киендерергә кирәк, бурычларыгыз бар исә, ләкин кулыгызда мөмкинлек нисабка туры килгән дәрәҗәдәге малыгыз бар исә, корбан чалу ваҗиб булмас. Чөнки өстегездә иң беренче бурычыгызны каплау, иң беренче гаиләгезне тәэмин итү, аннан соң корбан. Әгәр дә сез гаиләгезне тәэмин итәрлек дәрәҗәдәге бөтен малыгызны чыгарып бетердегез дә, гаиләгез теләнчелек белән теләнеп йөрергә мәҗбүр булып калды исә яки ничек ашарбыз, нәрсә ашарбыз, нәрсә эчәрбез дигән төшенчәдә калды исә, бу, әлбәттә, Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи сөннәтенә туры килә торган түгел. Яссир вә ла тугассир ди. Авырайтмагыз, җиңеллек белән барыгыз. Әд-дину мәтин, дин бик каты ул. Шәригать бик каты. Фәфгалу бихи бир-рифк. Йомшаклык белән барыгыз ди. Юриду бикумул юсра ва ла юриду бикумул гусра ди Аллаһ Тәгалә Коръәни Кәримдә. Мин сезгә бары тик җиңеллек кенә телим, авырлык теләмим ди. Аллаһ Субхана Тәгаләнең Коръәни аяте. Шулай ук инде гаеткә килгән вакытларда да ул көндә гаеткә чыгыр алдыннан, әлбәттә, Аллаһ Субхана Тәгалә хөрмәтенә бер сәхәр ашап, бу бер күркәм бер гадәт, мөстәхәб бер гадәт булсын. Ягъни ниятләп чыгып китәбез. Һәм инде ишек төбенә чыккач та бер тәкбир әйтеп куябыз. Аллаһу әкбәр, Аллаһу әкбәр, ла илаһа иллаллаһ, валлаһу әкбәр, Аллаһу әкбәр, вә лиллаһил хамд. Ягъни тәшрик тәкбирләре көннәр. Ул инде Гарәфә көненнән башлана. Бу мәсьәләләрдә, әлбәттә, бик игътибарлы булырга кирәк. Чөнки тәшрик тәкбирләре ваҗиб. Күпме күбрәк әйтәсең, шуның кадәр хәерлерәк. Һәр намаздан соң, һәр фарыз намазыннан соң, шушы иртәнге Гарәфә көнендә иртәнге намазның фарызыннан башлап, инде бишенче көннең икенде намазы белән тәмамлыйбыз. Шулай ук мәчеткә килгән вакытта да тәртипле, пөхтә, теге пляжга чыккан дәрәҗәдәге кебек түгел, бик каты эссе, мин фәлән, мин төгән дип урамга чыккач, кая барасың? Гаеткә барам. Ә, син мөселманмы дип әйтерлек булмасын. Кыяфәтебез мөселманга охшаш булсын. Башларыбызга, өстебезгә киелгән, капланган хатын-кызлар гына түгел, ир-атлар да капланып йөрергә тиеш. Әлбәттә, бүгенге көндә ул Аллаһ Субхана Тәгалә каршында зарлану булыр. Аллаһ Тәгалә биргән ризык, биргән мал өстебездә күренергә тиеш, Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи әйткәнчә. Аллаһ Тәгалә биргән мал өстегездә күренсен ди. Югыйсә, майкадан, гафу итегез, трусыйдан, шорты дип атыйлармы, нәрсәме, андый йөрү мәчет тирәсенә килеп, гаит намазларына, гаит намазларына шулай килеп, гаурәтләр ачылган дәрәҗәдә, әдәпсез дәрәҗәдә бу җәмгыять, җәмәгать урынына җыелабыз. Кешедән оят булырга тиеш. Кешедән оялмаган, димәк, Аллаһы Тәгаләдән оялмый. Өс-башларыбыз тәртипле булсын. Госелләребез коенган булсын. Ягъни юынып, пакъланып, чистарынып. Шулай ук тагын чистарыну дигәндә бер мәсьәлә бар. Ул да булса, хаҗда ихрам кигәннән соң хаҗилар ихрамнан чыкканча кадәре чәч алдырмыйлар, чәч кыскартмыйлар, чәч йолкымыйлар, шулай ук инде тырнакларын кисмиләр, хуш исле сабыннар кулланмыйлар. Биредә дә, әлбәттә, шул хөрмәт йөзеннән үтәленә бу сөннәт сәниягә. туры килә. Пәйгамбәрбез саллаллаһу шулай эшләгән. Ләкин беренче Зөлхиҗҗәдән тотынып унынчы Зөлхиҗҗәгә кадәр түгел инде ул. Аның кадәрек булмый. Шул хаҗлар, хаҗилар әнә ничек эшләгән кебек шул вакытка туры китереп бер хөрмәт йөзеннән Пәйгамбәрбез саллаллаһу бер сөннәте буларак үтәсәк хәерле булыр. Һәм инде гает беткәннән соң да, корбан чалганнан соң да, ул корбан итләрен нишләтергә дигәндә, әлбәттә, мөмкинлегең булса тарат. Мөмкинлегең булмаса үзеңә калдыр. Ләкин иң хөрмәтлесе өчкә бүлеп, бер өлешен үзеңә калдыр, калганнарын тарат, мәҗлес җый, кардәшләрең белән бүлеш. Һәм инде гаеттән соң кардәшләр белән, туганнарың белән бүлешергә дип чыгып киткәндә, сыйлатур рахм кыл. Ягъни туганнарыңның хәлләрен бел. Туганлык җепләрен төзәтеп куй. Шулай ук каберләрен дә искә алырга кирәк. Аларны да барып хөрмәт итәргә кирәк. Аларга да барып булдыра алсак, каберләр ата-аналарыбызның, әби-бабаларыбызның, якыннарыбызның каберләре якында булса, анда барып бер дога кылып кайтсак әйбәт. Ерак булса, әлбәттә, өйдә барырлык мөмкинлегебез юк икән, аларга да бер дога кылып куябыз. Алар да бер шатлансын. Шулай ук инде Аллаһ Субхана Тәгалә безгә шушындый бер олы бер бәйрәм итәргә биргән икән, бәйрәм булсын, бөтенесе шатланышсын. Ачык йөзле, якты чырайлы булырга, бер-беребезгә йомшак мөнәсәбәтле вакыт бик авыр вакыт. Чөнки бик эссе вакытлар. Эсседә кешенең төрле-төрле үзенә күрә бер ачуы да чыгуы мөмкин, психологик берәр төрле нервысы да чыгуы мөмкин. Юк, анарга карамаста нәфсебезне тыеп, Телләребезне тешләп, көчләп булса да җылмаеп, көчләп булса да йомшак сүзләр бер-беребезгә әйтеп, бер-беребезгә хөрмәт күрсәтергә тиешле булабыз. Аллаһ Субхана Тәгалә шушы гаетләребезне мөбарәк кылсын. Инде корбан, корып чалган корбаннарыбызны Аллаһ Тәгалә кабул итеп, бу дөньяда да, икенче дөньяда да, ягъни ахирәттә дә Аллаһ Тәгалә шатман булып, шатланып тора торган, йөзләребездән нурлар балкып торган куллары булып яшәвебезне бу дөньяда да, киләсе дөньяда да насыйп итсен. Аллаһумма Раббана атина фид дөнья хәсәнәтә ва фил ахирәти хәсәнәтә ва кина азабаннар. Аллаһу әкбәр.